Башта татарча аудио яңгырыячак. The English version will follow after. 2022 ел өчен татар календарын гаилә традицияләренә багышлыйбыз. Һәр чор, һәр аерым шәхес буыннан буынга күчкән белемне, халык мирасын яңадан аңлап, тормышына үзенчә кертә. Нинди ул татар традицияләре? Көндәлектәге гади гадәтләр, бәйрәмнәр, гамәлләр, сүзләр. Күңелдән югалмый торган балачак, әти-әни белән бәйле хатирәләрен искә төшерде күбебез. Халкыбыз традицияләренең нигезендә әйләнә-тирәгә һәм янындагыларга игътибарлы һәм сизгер булу кебек универсаль мәгънәләр ятуына кабат төшендек. Махсус бу календар өчен татар ханымнары үз эченә бөтен дөньяны сыйдырган милли орнаментларга мөрәҗәгать итеп, паннолар чикте һәм образлар уйлап тапты. Әлеге эшнең тагын бер нияте сакчыллык булды. Күп кенә эшләрдә күптән җыелып яткан тукымалар, җепләр кулланылды. Материалларны югалтмыйча кабат тормышка кайтарып, файдалы эшкәртеп, кул иҗаты үрнәкләрен булдырдык. Әлеге календарны иҗат итү өчен төрле илләрдә яшәүче, төрле милләттәге кешеләр бергә тупланды. Ел дәвамында календарны әзерләүдә катнашканнарга ихлас рәхмәтебезне белдерәбез. Ирләребез аерым рәхмәт сүзләренә лаек. Бу проект сезнең ярдәмнән башка килеп чыкмас иде. Барыбызга да бәхетле, имин ел насыйп булсын. Авропа татар хатын-кызларының Ханым оешмасы. Гөлнур Даутова, идея авторы һәм проект җитәкчесе. Наиля Кумысникова, панно дизайны буенча консультант. Нурислам Сиражи, шигу осталыгы буенча консультант. Султан Сәлиев, стилист. Лилия Митронина, музыкаль эчтәлек. Алсу Рахимова, татар тексты. Булат Шәйми, текстны укучы. Тарих көзгесе панносы. Литва, Зиләрә Кәримова. Панно авторы, модель. Ришат Каримов, эскиз авторы. Юлия Сомова, фотограф. Лилия Хуснуллина, музыкант. We dedicate the 2022 Tatar Calendar to family traditions. Every generation of people has a unique understanding of the knowledge and the heritage that has been passed down to them from generation to generation. What are Tatar traditions like? Daily habits, celebrations, actions, words. Many of us have fond memories of our childhood and parents. We have come to realize that the essence of the traditions lies in being attentive and sensitive to the people around us. Especially for this calendar, Tatar ladies have come up with panels and created images by referring to national ornaments that cover the whole world. We also tried to be careful. Many of the works used fabrics and fibers that had been kept for a long time. We have created handicrafts by bringing them back to life without losing the materials. People from different countries and of different nationalities came together to create this calendar. We would like to express our sincere gratitude to those who participated in the preparation of the calendar throughout the year. Our husbands deserve special thanks. This project would not have come about without your help. May this whole year be a happy year to all of us. European Tatar Women's Organization, Tatar Hanim. Gulnur Dautova, author of the idea and project manager. Naila Kumisnikova, panel design consultant. Nurislam Siraji, embroidery consultant. Sultan Saliyev, stylist. Lilia Mitronina, musical content. Alsu Rahimova, Tatar text. Bulat Shaymi, text reader. The panel History Mirror. Lithuania. Zilera Karimova, author of the panel. Model. Rishat Karimov, sketch author. Yulia Somova, photographer. Lilia Husnulina, musician.